Duyğançı oynarım da benim şu vaxtdan tar 4-5 alırğa məktəbə barasım var. Selam Rayaz, ne diyorsun? Selam Adil boy məktəbə barasım var deyim. Sana rahat. Sen 11-ci sınıfta sen zor. Alay deyim Rayaz, her şey uzunca rahat. Bulur idem әлі senin yaşta, bilir idem nişlerge ikəni. Eyde kirek Rayaz, deriske, kıngıra şaltırağanşı. Güçlüğündey bol kurtları gür kile mektep oldu şat tavuşlar. Kimler koyda nişik ütkergen yolunu kıngırağı da sonğandır müng sarılgan tiline. Parti ortana şokara eyde bilim iline. Xeyirli kiş, hürmetli televizor qarawçılar. Efirda Soba Dolqınları televideniyesi hem mektepler turmuşundan tapşırığı. Bugün biz sizni Timşıq Orta Mektebinden səyahətə çağırabız. 2025 yıl okutuşlar hem ıstazlar yılı dip ilan etildi. Bu çağırı okutuşu hünərinin derecesini arttırı hem şuşu hünərge kübrek yaşlarını jəlib etu maqsadın közünündə tuta. Okutuşu bulu ol hünərginə tügül, əminləgən kişi yazmaşı. Okutuşu qoyğısız sabıyşaqны artda qaldırıb, tövge tapqır məktəb busağısına atlap kirgəndə, qulaşın jəyib, xuş kiləsin deyib qarşı alışı. Yıllar boyu şatlıq burçularını bölüşüb yaşab, ulu turmuş yoluna ayak baskanda balalarga tüplü hem akıllı kengəşlərində birişəli ol. Ne kadar sabırlıq, tüzümlük sürü okutuşu hizmeti. Biz de bugünkü tapşırığımızda məktəbimizin hürmetli okutuşuları hem məktəb turmuşu turunda söylərbiz. Selam. Әлі мәктәпкә кергәндә беренче сыныфта укучы Раязны очраттым. Син зур, сиңа рәхәт ди. Уйланып та куйдым, рәхәт микән дип. Әйе, рәхәт ди. Алда имтиханнар көтә. Егетләр, карагыз әле. Әйдәгез безнең мәктәпне төрле елларда дәвамлаган чыгарылу сыйныф укучысына сорап карыйк әле. Безнең мәктәпне искә алалар микән? Әллә безнең белмибез микән мәктәптә укуның рәхәтен? Мен Шафикова Гөлнар Илдар кызы. Саба районы Тимиршық Орта мәктәбендә 1988 елдан алып, 1997 елга хәтле белем һәм тәрбия алдым. Мәктәп еллары һәркемнең күңелендә бик матур вакыйгалар белән истә кала. Иң бәхетле мизгелләр шунда үтә. Бу чынлап та шулай. Безнең Тимиршық Орта мәктәбендә иң яхшы укытучылар эшләде. Алар безгә тырышып, белем һәм тәрбия бирделәр. Мин алар алдында баш иям. Biz укыган вакытта мәктәптә озак еллар директор булып эшләүче Нургаязов Фәргать Нургаязов булды. Аның урынбасары Мөбәрәкшина Рәмзия Захир кызы иде. Анда эшләүче һәр укытучы, һәр тәрбияче, һәр техник хезмәткәр барысы да безгә белем һәм тәрбия бирүдә үзләренең бетмәс төкәнмәс көчләрен куйдылар. Бик зур рәхмәт аларга. Еллар узган саен мин үземнең шушы мәктәптә ныклы белем һәм тәрбия алуыма Шын күңелдән яңадан инанам. Без укыган чорда мәктәп 2 бинадан тора иде. Аның берсе агартылган тышлы ак бина, икенчесе ак кирпечтән салынган яңа өлеше. Һәм аларны кушып спортзал. Хәзер бүген әлеге бина юк инде. Шулай да мин көн саен мәктәп коридорлары буйлап, һәр класс буйлап әкрен генә шундан атлаган кебек тоелам. Хатирәләргә бирелсәм, анда укыган вакытларым Шул ук вакытта шушы үз мәктәбендә, Газиз мәктәбендә хезмәт булып башлаган елларым күз алдыма килә. Ишекләрне ача-ача хатирәләрне искә төшерәм. Кышка кергән вакытларда мәктәп белән бәйле истәлекләрем күңелдә яңара. Спортзал уртасына кыш җитүгә бик зур, түшәмгә хәтле тиеп тора торган чыршы кайтып утыра. Аны алып кайткан мизгелләр, спортзалга алып кергән мизгелләр һаман да минем күңелемдә яра. Ул чыршы бик зур һәм аңа кулдан эшләнгән, элеккеге совет заманында ясалган матур-матур уенчыклар куела, аның утлары яна. Безнең балачак шушы чыршы тирәсендә әйләнеп йөри кебек. Яңа ел җитер вакыт җиткәндә, Тойфа бөтен классларга, бөтен укучыларга газета чыгарта. Һәм һәрбер классның газетасы коридорга эленеп куя. Кайсы классны матуррак, кемгә беренче урын биреп, бөтен сораулар шул гына безнең. Һәм яңадан коридорга Яңа ел күчтәнечләрен тутырыр өчен дәфтәр битеннән тегеп ясалган һәм тышына матур итеп рәсемнән бизәкләр төшергән пакетлар эленеп тора. Кемнеке матуррак коридорга шунда чыгарып эләләр.
һәм аның кайсы күңелләр икән дип без баш катырабыз. Шундый матур күңелле мизгелләр. Тимершык урта мәктәбендә чын күңелдән без яраткан укытучылар, безгә тырышып белем һәм тәрбия биргән укытучылар эшләде. Чын күңелдән аларның алдында баш иям һәм хөрмәтемне җиткерәм. Бик зур рәхмәт аларга. Хәзерге көндә эшләүче коллективка, үземнең хезмәттәшләремә һәм әлбәттә укучыларга чын күңелдән киләчәктә уңышлар теләп калам. Мин Билалова Ләйсә Рәхмәт кызы. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры. Мин 1990 елда Тимершык урта мәктәбен тәмамладым. Һәм гомер буе үземнең укытучыларыма һәм мәктәбемә рәхмәтле булып яшим. Мәктәп, укытучы сүзе безнең гаиләдә гаҗәеп изге бер сүз иде. Әти-әниләребез гаҗәеп тирән хөрмәт белән һәрбер укытучыны үзләренең тормыш юлында булган остазларын матур итеп искә алалар иде. Инде китап укырга өйрәнү, китап уку, мәктәп, белем алу ул минем өчен ниндидер бер балачак хыялы. Һәм мәктәпкә беренче тапкыр укырга кергәнемне, минем беренче укытучым Варакый апаның мине ничек каршы алганын, беренче дәресебез һәм инде аннары Тимершык урта мәктәбенә баруыбызны, инде хайран гына еллар үткән булса да, мин яратып, бик җылы итеп искә алам. Мәктәп минем бала чагымның матур хатирәләре сакланган урын. Мәктәп безгә белем бирде, төпле, ныклы белем бирде. Без монда булачак һөнәребезне сайладык. Укытучыларыбызга хөрмәт йөзеннән, нәкъ менә яраткан татар теле һәм әдәбият укытучысы Нуруллина Зәнфира апаның изеннән без Казан дәүләт педагогия институтына бер класстан 4 кыз укырга кирдек. Мин мәктәпне медальгә тәмамладым. Һәм менә шушы беренче имтиханымны 5-легә биреп, шушы уку йортына үзем хыялланган һөнәр буенча уку мөмкинлеге тудырганнар өчен мин аларга бүгенге көндә дә бик тә рәхмәтле. Беренче имтиханымны 5-легә биреп, мин укырга кабул ителдем. Бу минем өчен зур шатлык иде һәм укыганымның нәтиҗәсен күрү шатлыгы иде. Мәктәп безгә белем генә түгел, бик күп тормыш мәктәбен узарга ярдәм итте. Бик күп матур сыйфатлар тәрбияләде, ул безне тормышка әзерләде. Без тимерчылар идек, без пионерлар идек. Мин комсомол оешмасы секретары булып эшләдем. Менә шушы елларда алынган һәрбер матур сыйфат безгә бүгенге көндә тормышыбызда, хезмәтебездә зур ярдәм итә. Мин инде үзем 28 ел Саба районында хезмәт итәм. Һәм менә шуның 20 елын җитәкче булып эшлим. Һәм менә шушы елларда кешеләр белән аралашу, кешеләрне аңлау, тыңлау, алар белән матур эшләргә рухланып эшләү, менә бу барысы да безнең хөрмәтле укытучыларыбыздан күчкән матур сыйфатлар. Хөрмәтле укытучыларыбыз, хөрмәтле остазларыбыз, һәм гомумән мәктәп эчендә булган барлык хезмәткәрләр, чөнки укытучылар белән бер рәттән алар да безнең тәрбиябезгә бик зур өлеш кертәләр. Үз үрнәкләре ярдәмендә алар безне тәрбиялиләр. Мин аларның барысына да исәнлек, саулык телим, бик нык сәламәтлек телим, күңел байлыгы, иман байлыгы телим. Авырмыйча, гаиләләрендә кадерле кешеләр булып, озак еллар яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. There
килешле кыяфәтле, зәвыклы киенгән, әдәпле, ышанычлы адымнар белән алга атлап баручы укытучы турында күп язып, сөйләп була. Ә менә шул образны тормышка тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган остазның үзе белән очрашу тагын да мавыктыргычрак. Өлкәннәребездә акыл, сабырлык тупланган, киңәш, ярдәм, кирәк чаклар булганда без аларга мөрәҗәгать итәбез. Тимершах мәктәбе әнә шундый ветеран укытучылар белән горурлана. Алар безнең мәктәбебездә көтелгән кунак. 2023 ел безнең күңелләрдә укытучылар һәм остазлар елы буларак мәңге сакланачак. Бүгенге очрашу искиткеч матур мизгелләр белән үтте. Без үзебезнең бала чакны, яшьлек елларын, шушында мәктәптә эшләгән елларны искә төшердек. Үзебезнең хезмәттәшләребез белән, коллегаларыбыз белән, укытучыларыбыз белән очраштык. Укытучы, мәктәп бу ике сүз һәр кешенең күңелендә янәшә бара гомер буена. Безнең монда Тимерших мәктәбендә бала чагыбыз, яшьлек елларыбыз һәм гомумән бөтен тормышыбыз үтте дисәк тә була. Шушында белем алдык һәм беренче хезмәт юлын мин Мингәр мәктәбендә башласам да, аннан соң Тимерших урта мәктәбендә дәвам итеп, 34 ел шушы мәктәптә балаларга белем һәм тәрбия бирергә туры килде. Технология, базар икътисады, татар теле әдәбияты фәннәрен укыту белән беррәттән шушы мәктәптә 8 ел укыту һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләргә туры килде. Мәктәптә эшләү еллары авыр да, катлаулы да, ләкин үзенең матур, шатлыклы мизгелләре белән еллар үткәч бик сагындырып искә төшә. Бик тырышып эшләнерде, коллективыбыз бик тыныч булды һәм һәр вакыт яңалыкка омтылып, яңалыкларны иң беренче кертергә тырышып, һәр вакыт бер адым алга барырга тырышып, менә шулай итеп, матур итеп үтте безнең еллар. Һәм мин үземнең коллегаларыма, укучыларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар миңа көч бирделәр, дәрт бирделәр, яшәргә өмет уяттылар. Дөнья шундый матур, каш җыермый гына карасам. Һәр беребез өчен кояш чыга, һәр беребез өчен ата таң. Һәр беребез зур бәхеткә лаек. Һәр беребез кеше ләбаса. Дөнья шундый матур булыр иде, әгәр һәр кем башка кешенең дә кеше икәнлеген аңласа. Еш калуның серен нидә диеп сорасалар әгәр кешеләр. Кыңгыраулы мәктәп елларына рәхмәтлеләр безнең ишеләр. Мәктәп безнең икенче йорт булды. Дөнья мәшәкате омтылды. Картайганчы ярсу атлар кебек, күңелебез шунда омтылды. Язлар җитсә, көзне көтә идек. Көзләр җитсә, көттек язларны. Һәр балага тигез итеп бүлдек күңелдәге булган назларны. Шуңадырмы, күңел сизми калган гомерләренең үтеп киткәнен, шал чәчләрдә җилләр шаяралар, искә төшереп яшьлек үткәнен. Шулай да, без бик бәхетлеләр, яшәдек гел янып, рухланып, балаларның керсез күңеленнән, якты күзләреннән нур алып. Уссалар да еллар агым судай, яшьлек шаулап үтеп китсә дә, йөрәкләр һаман яшь калды, гомерләренең көзе җитсә дә. Рәхәт табып күңел җылынудан, һәр бер бала яңга ашыга, игелекле булып яшәргә иде, сау булырга гомер буена. Укытучылар һәм остазлар елы уңайыннан шундый матур очрашмага килдек без бүген Тимерших урта мәктәбенә.
Мин шушы мәктәптә 36 ел буе эшләдем. Пионер вожатый булып, дипломлы пионер вожатый әле мин. Андый дипломны Арчада бирәләр иде. Бик горурланып әйтәм, вожатый булып эшләдем 26 елын. Шушы мәктәп елларын башыннан ахырына кадәр искә төшердек. Үзебезнең хәзер вакытта ялда булган укытучыларны чакырганнар иде бирегә. Укучылар да катнаштылар. Бергәләп рәхәтләнеп сөйләштек, истәлекләрне уртаклаштык. Өр-яңадан үзебезне шушы мәктәптә яшәреп киткәндәй булып, дәртләнеп, җырлап, күңелләшеп, сөйләшеп, гөрләшеп үткәрдек шушы бәйрәмне. Бу Тимершах укыта мәктәбе укытучыларына, моны оештыручыларга шулкадәр барыбыз да рәхмәтлебез. Бик зур рәхмәт. Мин үзем вожатый булып, әйткәнчә 26 ел эшләдем. Ялкынланып, дәртләнеп, рәхәтләнеп эшләдек. Хәзер эшләгән эшләрне карасам, менә монда кайберләре күренә. Ничек шуның кадәр эшләп бетерелде икән дип. Безнең коллектив Тимершах мәктәбенең шундый дус, тату коллектив иде. Без хәзер дә очрашуларга безне шушы мәктәпкә чакыралар. Бөтен бәйрәмнәргә чакырып торалар. Анысы өчен дә бик зур рәхмәт. Шунда сөйләшеп, сагынышып, җырашып тору да үзе шул кадәр зур истәлек бит инде ул. Әйтер сүз юк. Менә эмоцияларны, урысча әйтеп әйткәндә, әйтеп бетердәй сүз таба алмыйм. Шул кадәр канәгать булып, шундый күңелләр белән яшәреп, тагы яшисе килеп кайтып киттек бу бәйрәмнән. Коллегаларыма әле тагы шушындый очрашулар язсын, Ходай насыйп итсен, сәламәтлек бирсен иде дип. Монда эшләгән, мәктәптә эшләгән хәзерге укытучыларга да бик зур рәхмәтле мин. Алар безне шундый хөрмәтләп, яратып, чакырып кына торалар. Менә истәлекләрдән без эшләгән иске мәктәпнең хәзер бинасы да калмады. Хәзер инде шундый матур мәктәптә эшлиләр укытучылар. Минем үземә шәхсән бу мәктәптә эшләргә туры килмәде. Балаларга да шундый җылы, якты, матур, бөтен нәрсә, бөтен условиялар бар. Мин шуны гына әйтәсем килә. Менә мин 1 сентябрь бәйрәмен оештырганда үзем баянда уйнатам, аларны әзерләдем, сценарийны үзем төздем. Менә шушы мәктәпкә спортзалда үтәдер ел 35 плакатны гына үзем язып эләтергән идем. Хәзер бит инде шундый җайлы компьютерлар бар. Бөтенесен ялт итеп, матур итеп эшләргә була. Хәзер укытучыларга барыбер бөтен мөмкинлекләр булдырылган, барыбер эшләүгә җиңелрәк бер караганда, ләкин аларның да үз авырлыклары бар. Шуңа күрә укытучыларга сабырлык телим, сәламәтлек телим. Балалар бәхетле булсыннар, хәсрәтләр күргә язмасын. Birinci məktəb bu sağasını atlab kırgan külünü alıp, zor tırmışqa azatıb. Sıngıl qınqıravşınlanan güngə qədər bizim yarışımızda hər şəklər tanıtışlarımız atlayıb. Alar bizini bilim dünyasına alıp kürək. Yaxşını yamandan ayırğa, xizmətini yaratırğa öyrətə. Biz yollara işlip tıqqan, күңіліне яқты ділін, индіріс, индірірін сайлашыға сіз келер. Алда күрішілер де болып, юғалып қалсақ кенен, йығылғанда тұтынырға күш беріге сіз керек. Сіздің чақта үмітібіз, қалмаған чақта дирек, көз яшыларын сүрте-сүрте юалтырға сіз керек. Бұйық мас үшін көңілер, кемсін мас үшін еріп, сіз керек оқушылар. Бізге қаршақ сіз керек. Президент tarafından 2023 yıl okutuşu hem ustaz yılı итеп belgilendi. Şol oңайдан мәктәбебездә дә күп кенә чаралар үткәрелде. Ветеран укытучылар белән очраштык, күп кенә конкурсларда катнаштык. Безнең коллектив бик бердәм һәм тату. Коллегаларыма саулык, сәламәтлек, сабырлык һәм эшләрендә зур уңышлар телим.
2023-2024 оқу елында мәктәбізде 178 оқушы оқый. Аларға 28 мұғалим тәрбия һәм білім бирә. Бүгінгі тапшыруыбызда оқытушыларыбызның ирешкән уңышларын әйтеп китмәсәк, дөрес булмас. Әйе, оқытушы һәм ұстаз елында бұл бір дә артық булмас. Әлеге оқу елында физик тәрбия фәне оқытушысы Шакиров Рафил Шамилевич, педагог оештырушыбыз Илхамия Искәндәровна, Мәгариф идарәсенең мактау грамотасы, физик тәрбия һәм тормыш иминлеге нигезләре фәне оқытушыларыбыз Альберт Гыдмулович, Татарстан Республикасы физик культура һәм спорт отличнигы, математика оқытушысы Михайлова Нурия Элхам кызы, Россия Федерациясы Мәгариф һәм фән министрлыгының Мәгариф отличнигы мактау билгесе, рус теле һәм әдәбияты оқытушысы Валиева Гөлфинә Ринат кызы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактаулы остаз мактау билгесе белән бүләкләнделәр. Sarı sandık açtı dayım, telin işigim dayım. Sarı sandık açtı dayım, telin işigim dayım. Sandık aşkı geçin, güller üzken kuremsin. Sandık aşkı geçin, güller üzken kuremsin. Birge üstek, birge yürüdük, şunan işigim dayım. Birge üstek, birge yürüdük, şunan işigim dayım. Sandık aşkı geçin, güller üzken kuremsin. Sandık aşkı geçin, güller üzken kuremsin. Kure kuzge şiber tügül elleriyle yaratam. Kure kuzge şiber tügül elleriyle yaratam. Sandık aşkı geçin, güller üsken kuremsin. Sandık aşkı geçin, güller üsken kuremsin. Güller üsken kuremsin. İnsaf, senin şey 100 küp mü, ez mi? Nişik karısı indi, 100 сум ақша бик күп түгел инде. Алай дисәң, 100 сум ақшаң булганчы 100 дустың булсындай татар халык макалы. Әйе, килешәм синең белән. Узган елгы 11-нче сыйныф укучылары Ойлия белән Баязит дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырдылар. Бу бик зур күрсәткеч. Дөрес әйтелсәң, бу йөзлек артында күпме йокысыз төннәр, күпме укыган китап, күпме язылган дәфтәр, тырышлык ята. Әзерләгән укытучылар һәм укучылар үзләре генә беләдер. Әлеге күрсәткечнең сирен Ойлия белән Баязитның укытучыларынан сорап карыйк әле. Ничек кенә баналь тоелмасын, укырга һәм укырга. Ләкин бу сүзләр нигезендә бик зур титаник хезмәт ята. 5нче класстан башлап тарих фәнен ныклап өйрәнү, аңа карата кызыксыну булу, менә шушы тарих фәнен 100 баллга бирерлек нәтиҗәгә китерде. Ләкин әйткәнемчә, бу хезмәт бик зур, бик катлаулы. Билгеле инде моның өчен һәр дәрескә ныклап әзерләнергә кирәк, укытучылар куйган таләпләрне вакытында үтәргә кирәк. Укучы Баязит бер кашандагын үзенә поблажка бирмәде. Авыртып калган очракларда дагы һәр вакыт бөтен дәрескә дә әзерләнеп йөрде. Biz аның белән бергәләп олимпиадаларга әзерләндек. Олимпиадалардан ул һәр вакытта дагы яхшы нәтиҗәләр, зур уңышлар белән әйләнеп кайтты. Һәм менә шушларның бөтенесе бергә зур тырышлыклар, дәрес сайын әзерләнеп бару, өстәмә әдәбиятны күбәйтеп уку, һаман сайын фән белән кызыксыну. Булар барысы дагы әкренләп, баскычлап шушы зур 100 баллык матур нәтиҗәгә китерде. Чыннан да Ойлия безнең бик тырыш укучы иде. 7нче сыйныфтан бирле без Ойлия белән рус теле һәм әдәбияты фәненнән олимпиадаларда катнаштык. Һәм призлы урыннарга лаек булдык. 11нче сыйныфта Ойлия рус әдәбияты буенча республика күләмендә җиңүче булды. Менә бу нәтиҗәләрнең
Артында зур тырышлык ята. Ойлия һәр вакыт укуга омтылды. Бик тырыш укучы булды. Тәнәфис вакытларында да аның кулыннан китап төшмәде. Аның менә шушы укуының нәтиҗәсе еге нәтиҗәсендә дә күренә. Рус теленнән ул 100 балл җыйды. Бу аларның зур уңышы бердәм дәүләт имтиханнарында да чагылды. Бүгенге көндә Баязит белән Ойлия Казан Федераль университетының юридик факультетында белем алалар. Алга таба да аларга зур уңышлар теләп калабыз. Безнең мәктәп әти-әниләрнең балаларга дөрес тәрбия бирүләрен оештыру өчен даими һәм максатчан эш алып барырга тырыша. Мәгариф учреждениесе белән гаиләнең үзара ярдәмләшеп эшләвен оештыруның төп максаты гаиләне бердәм белем, тәрбия бирү киңлегенә җәлеп итү. Шушы максатны күз алдында тотып, тату сыйныф серләре конкурсы уздырылды. Әлеге конкурста 5-8 сыйныф әти-әниләр комитетлары бик теләп, иҗади якын килеп катнаштылар. Яткан дәрсен диюм. Сұрап тұрасың. Әлбәттә физкультура. Мәктәбебездә спортка бик зур игътибар бирелә. Спорт залының бер генә дә буш торган вакыты юк. Биредә дәресләрдән тыш баскетбол, бадминтон, волейбол, җиңел атлетика түгәрәкләре эшләп килә. Зона, район ярышлары монда үтә. Уңышларны саный башласаң, бер генә тапшыру да җитмәс. Иң зур уңышларыбыз 2023 елда волейбол буенча республикада җиңү яулап, Россия этабына чыгу насыйп булды. 2022 уку елын без матур гына күрсәткечләр белән тәмамлаган идек. 2011 елгы егетләр белән Татарстанның да волейбол буенча ярышларда беренче урын алып кайткан идек. Монда инде без район командасы составында безнең мәктәптән 3 укучы катнашты. Һәм инде Леногорский шәһәрендә өстәмә белем бирү оешмалары арасында 2008-2009 елгы кызлар һәм егетләр арасында волейбол ярышы булып узды. Һәм инде безнең дәген бу ярышларда безнең мәктәптән 12 егет һәм кыз катнашып инде бу ярышларда беренче урын алдык һәм шушы өстәмә белем бирү оешмаларында җиңгән командалар җиңеп без инде Россия этабына уздык. Бу ярыш Кемерово шәһәрендә булды. Һәм инде форсаттан файдаланып мен шушы ярышка алып барырга ярдәм иткән финанс яктан һәм матди яктан ярдәм иткән район җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Хәзерге вакытта спорт юнәлешендәге ярышларда, конкурсларда катнашырга бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Һәм инде алга таба да безгә шулай
финанс яктан ярдәм итеп торсалар, Алла бирсә, урыннарында аларбыз. Пока инде беренчесе Кемерово шәһәрендә карап кына кайттык, күреп кына кайттык дип әйтергә була. Ләкин икенче яктан инде бу ярышларда спорт менә безнең атнага бит инде 2 генә тапкыр узды волейбол түгәрәкләре. Инде монда күбрәк катнашты бу ярышларда спорт школалар. То есть аларга каршы тотышырга авыррак. Ну шулай булса да, мен кызларга да, егетләргә дә бизур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Алга таба әгәр дәгән үзләренең мөмкинчелекләрен тагын да үстерсәләр, уңышлар дагын көттөрмәс. Һәм инде без, Алла бирсә, Россиядә дагын урыннар алырбыз дигән теләктә калабыз. Бу уку елында баскетбол буенча 2009, 2010, 2011, 2012 елгы егетләр арасындагы район ярышларында 1нче урын, 2010, 2011 елгы егетләр 2нче урын, кес баскет ярышында кызлар һәм егетләр командасы 2нче урынны яуладылар. 7нче сыйныф укучысы Хантимерова Алисия иң яхшы уенчы исеменә лаек булды. Уңышларыбыз дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Кызлар, сез булатны күрмәдегезме? Син аны яшь техник түгәрәгендә таба аласың. Әлеге түгәрәккә укучы егетләребез бик теләп йөриләр. Биредә җитәкчеләре Илнур Курбанович белән алар робот серләренә төшенәләр. 2019 елда безнең мәктәп точка роста үсеш ноктасы программасына кушылды. Шул программа нигезендә безнең мәктәпкә 3D принтер һәм төрле роботлар кайтты. Түгәрәкләрдә без ул роботлар белән яратып шөгыльләнәбез. Егетләрнең шөгыльләре белән таныштык. Кызларның яраткан түгәрәкләре белән таныштырыр вакыт җиткәндер. Кызларны безгә рәсем, кул эшләре түгәрәкнең җитәкчесе Зирә Илнаровна яныннан изисе. Кызларыбыз биредә матур рәсемнәр ясарга, тегәргә, шигәргә, бисер белән эшләргә өйрәнәләр. Кыскасы, матурлык тудыралар. Яңа вазифа Балачак навигаторы 2 проекты кысаларында күп мәктәпләргә кертелде. Республикабызда конкурс нигезендә шундый киңәшчеләр сайланылды. Без төрле сынаулар аша үтеп, менә шушы Тимершык урта мәктәбенә билгеләндем. Советник буларак мин укытучыларга һәм әти-әниләргә укучыларда чын патриотик хис тәрбияләүгә ярдәмче булып торам. Директор киңәшчесенең төп максаты рухи, әхлакый кыйммәтләрне дөрес формалаштыру һәм дөрес социаль ориентирлар билгеләү юлы белән үсмерләрнең шәхесен үстерүгә юнәлдерелгән бурычларның киң спектрын хәл итү. Гади генә әйтеп әйткәндә, белгеч балаларга актив ял итәргә булышачак, ул аларның мәдәни диапазонын киңәйтәчәк. Укучылар иҗтимагый тормышны белеп калып кына түгел, аннан үз мөмкинлекләрен тормышка ашырып, актив катнашырга тиеш. Шул вакытта дөрес кыйммәтләрне формалаштыру мөһим. Ватан, табигать, кеше, дуслык, гаилә, белем, сәламәтлек, хезмәт, мәдәният, матурлык. Мәгариф оешмаларындагы киңәшчеләр аларны формалаштырырга һәм актив социаль эшчәнлек алып үстерергә булыша. Белгеч тәрбиянең барлык структураларында диярлек координациялана. Тәрбия эше, педагогларның методик берләшмәләре, профилактика буенча киңәшләр, ата-ана активлары һәм үсеш буенча төрле проектлар төркемнәре. Киңәшче тәрбия эшенең барлык элементларын бәйли торган юллар төзи. Беренчеләр ил алар иң беренче булалар. Бу ел безнең мәктәбебезнең укучылары актив рәвештә беренчеләр хәрәкәтенә кушылдылар. Мы активисты движения первых Тимошевской средней школы. Мы быстрые, активные, решительные, смелые и всегда стремимся быть первыми. Безгә бирелгән эфир вакыты ахырына якынлашты. Сезгә озын гомер, имин көннәр, ныклы сәламәтлек,
көтелмәгән шатлык сөенечләр теләп саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр Күңелегез тыныч, килер көннәрегез матур һәм һәр чак бәхетле булсын. Пока-пока.